Ничек яшейсің ветеран? Өлкен яштегі хезмәттәшін юбилей белән Буа районы буенча ведомстводан тыш сак бүлеге начальнигы Вахип Калимуллин котлады. Элеккеге бүлекче хезмәткәре Галимҗан Баһаутдинов шушы көннәрдә 85 яшьлеген билгеләп үтте. Хезмәттәшләренең очрашуын хәбәрчебездә күзәтте. Галимҗан абый соңгы вакытта гармунын кулыннан төшерми дә диярдек. Таныш көйләр күңелен юата аның. Өлкән яшьтәге ир быел улын югалткан. Март аенда 64 ел иңгә иң куеп гомер иткән хатыны бакыйлыкка күчкән. 3 бала тәрбияләп үстергәннәр алар. 58-дә гаилә кырдык. Урак эчендә как раз өйләнеп кайттым Кепәркендез. Төнкәш авылыннан. Рауия исемле Рауия Нурулла бабай кызы. Менә шулай иттереп, аны белән тормышкырып инде зур кызым туды 60 елда. 62-дә Рафаэл туды, аннан 67-дә кичкенә малай туды. Галимҗан абыйның бала чагы сугыштан соңгы елларга туры килә. Малай чактан көтә ул, басуга су ташый. Үсә төшкәч, Пермь урманнарында эшли, тракторчы булып та хезмәт куя. Гомеренең 10 елы эссе Төркмәнстанда уза. Буага кайткач, үз кеше белән йорт торгыза. Менә стенасын бирделәр, калган өчен шул малай Рафаэл дигән малаем белән бөтенесен үзем эшләдем. Тәрәзәсендә куйдык, чәчәген дә бөтенесен үзем ясадым, бөтен нәрсәне менә монда. Ят кеше кулы кермәгән. Стенасын гына өйдердек. Лаеклы ялга ведомстводан тыш сак бүлеге хезмәтендә каравылчы булып эшләп чыга ул. Бүгенге көндә безнең 28 ветераныбыз бар. Без инде аларга өлкәннәр көнне дә шуна үзебездән өлеш чыгарып бераз кичек пиштәнешләр бирәбез. Галимҗан Баһаутдинов өчен элеккеге җитәкчелек тарафыннан бирелгән зур игътибар шатлыклы вакыйга гына түгел, ялгызлыгын азга гына булса да онытып тору чарасы да. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.